Россиядә тышкы куркынычсызлыкка караганда җәмгыятьнең ички таркалуы күбрәк борчый. Илебезнең оборона министры Сергей Шойгу яшьләр форумында шулай дип белдерде. Халык бүген әхлакый яктан сәламәтме? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән инде барыгыз да таныш. Килешмәсәгез кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Руслан, менә җәмгыятьнең ички таркалуы дигәнне дә төрле аңларга була бит әле. Шойгу нинди фикерне күз алдында тоткан икән монда? Ничек уйлыйсың? Бер карасаң, әлбәттә, күренеп тора, җәмгыять та таркау рәвештә, дәүләте дә аның. Ягъни монда дәүләт тә, җәмгыять тә бер курста баралар кызганычка каршы. Чөнки ул күренеп тора. Әлбәттә, инде теге буыннар конфликты да бар. Анысын да әйтеп китәргә кирәк, чөнки олылар гел яшьләрне сүгеп тора. Без башкача яшәдек, без яшь булган чакта безнең кыйммәтләр, принциплары һәм системасы башкача иде. Ул инде теге мәңгелек конфликт буена килә торган инде, гасырдан гасырга. Рус классиклары да язганнар, Тургенев һәм башкалар. Шуңа күрә монда әлбәттә ул проблема бар. Тик аны ничек шишәргә. Дөресен әйткәндә, безнең элита да шул хәлдә бит. Алар да ширек дәрәҗәдә кызганычка каршы. Ә бит инде халык элитага карап эш итә. Һәм дә масса мәгълүмат чаралары караганда алар да бит инде җәмгыятьнең көзгесе диләр. Шуңа күрә бу комплекслы проблема. Аны булай гына ширкәү төзеп, яисә югары трибунада нәрсәдер сөйләп кенә хәл итеп булмастыр. Ниндидер ички импульс булырга тиеш. Гумилев айтты заманда, ниндидер пассионарлык көч булырга тиеш, тәргеш. Ул әлегә дә бая күренми кызганычка каршы. Аның сүзләрен әгәр дә без инде тагын бер кат искәртеп уссак, монда ул әйтте, менә чит илләрдән кергән куркынычсызлыкны әле контрольдә тотып була дип. Ә менә үзебездә барган хәлләрне, аларны инде алдан форазлау бик авыр ди. Илнар, килешеп буламы әлеге фикер белән? Әлбәттә килешеп була, чөнки чит илдән инде мин хатны куркынычлык хәзер көндә юктыр дип уйлыйм, чөнки Россиянең көчле армиясе бар, теге атом кораллары бар. Шуңа күрә монда беркем дә безнең илгә турыдан-туры басым ясар дип уйларлык юк. Ләкин иштәлекле проблемалар әлбәттә күп. Шул җәмгыять таркалган дигән вакытта без менә беренчедән элита ширәгә, ул начар үрнәк бирә халыкка. Икенчедән мин әсә дип әйтәм, шул ук мәгълүмат чаралары аша да безгә бит яшьләргә без кемгә пиар күрсәтәбез, нинди үрнәк күрсәтәбез. Бездә инде нинди үрнәк дип әйтәләр. Менә күренекле спортсмен, анда җырчы, анда ниндидер блогер. Ләкин тегенчек дип әйтәм, ирекле кеше, үзенең халкы өчен тырышкан, яки анда үзенең анда кичегенә шәһәрендә, авылында эш эшләгән кешене аны герой, каһарман булып күрсәтмиләр. Аны үрнәк иттереп эшләтмиләр. Шуңа күрә яшьләрдә шундый идея башларына килә. Алдагы булыр өчен, синең белән соклансыннар өчен, менә миңа менә шундый юл белән генә барырга кирәк дип. Шуңа күрә инде иштәге менә шуңа күрә аптырага кирәкме? Нигә шул ук яшьләр мәсәлән анда мед университетларын бетерәләр дә врачка бармыйлар, яки анда авыл хуҗалыгы университетын бетерәләр дә авылга килмәйләр. Алар чөнки аны киләчәкне күрми, аларга шундый үрнәк күрсәтергә кирәк. Менә мин бездә менә очракта нәрсә дип әйтер идем, бездә бит инде күп вакытта менә Америка Кушма Штатын сүгеп тә куялар, әлбәттә, дөрестер дә кайбер моментта, ләкин аннан нинди үрнәк алырык, анда бар менә шундый ничек дип әйтәм, төркем, аны ретнеки дип атайлар. Ул ички Америка эчендә шундый гади халык. Алар нык динле, үз илләрен яраталар, ирекле, хукуклы һәм бездәге сыман анда үлгән авыл андай хәле юк, чөнки ул халык менә шул төркем нинди ситуация булса да шул ички Америкада кала һәм ички Америка культурасын саклый. Менә безгә дә минемчә Россия эчендә безгә җәмгыятькә шундый ниндидер слой табып, ничектер шундый төркем табып, аны тоже пропагандалаштырырга кирәк. Аны мәҗбүриләп эшләргә кирәкме? Ничек эшләргә? Моны дәүләт тә катнашырга тиеш. Дәүләтнең нинди катнашы, ул әзрәк иреклек бирергә тиеш җәмгыятькә. Чөнки бездә дәүләт ул әйтә, менә халыкның теге ничек дип әйтәм, духовный скрепы дип әйтәләр бит инде бит. Сакларга кирәк дип. Ләкин аны саклар өчен ул бит дәүләт теге кушып ширкәт төзеп кенә булмай. Анда җәмгыятькә ниндер иреклек кертергә кирәк. Шул ук иштәге менә урыс, татар халкы үз гомер буе ничек яшәгән, аның традицияле шундый төркемнәрне саклар өчен иреклек бирә кирәк. Ә бездә хәзер кызганча каршы дәүләт бик күп кысыла. Минемчә менә бу кысылуны кәметергә кирәк. Ул вакытта җәмгыять үзе чистарыначак һәм ул вакытта җәмгыять үзе ниндидер дәвалану башлыйчак. Һәм монда бит әле хәрби кешенең шулай әйтүе, бигрәк тә Россиядә инде ул алдынгы
хәрби кеше дип әйтергә буладыр Сергей Шойгу. Илсөя ханым, чыннан да аның сүзләрендә ничектер төрле мәгънә салынган дип фаразларга мөмкин һәм ни өчен хәзер әйткән ул аны дип саныйсыз? Миңа калса, ул менә шул безгә шундый афәт килмәсен дип, шундый хәл булмасын дип, ул без кисәтү йөзендә әйткәндер дип уйлыйм мин аны. Менә мин шулай дип аңладым. Менә хөрмәтле коллегалар дип әйтик инде бүгенге көндә. Мин күбрәк үзем яшүсмерләр белән эшли торган кешеме, бүгенге көндә мин сезнең фикерегез белән бөтенләй килешмәс идем. Чөнки без күп милләтле, күп кырлы ил, үзебезнең республикабызда шулай. Шуңарга күрә гел әлбәттә начарлык белән яхшылык ул һәр вакытта да тәңгәл булып бара инде. Яхшы бүген монда гел яхшы гына дип тә, начар дип тә әйтеп булмый. Мин мәсәлән әйтер идем, бүгенге көндә безнең яхшы үзенең иле өчен янып көеп яшәгән яшьләр күбрәк менә шул сез ничектер хаваланыбрак, офтаныбрак әйткән сүзне конкрет әйтсәк, менә алар Мин килешмим, мәсәлән, менә шундый төркемнәр нигә илебезнеңгә бирелгән, шундый рухи яктан үз-үзләрен баетып яшәүче яшьләрнең төркемнәре юк дип әйтә алмас идем. Чөнки яшүсмерләр арасында гына да менә шул ук мәсәлән юнармиеме Шойгу, менә безнең мәктәп балалары арасында мин аларның ничек итеп бер үзләре өстендә эшләгәннәрен күрәм. Аннан соң мәктәпләрдә безнең үзебезнең төрле юнәлештә балалар төркемләнеп бик үзенең үзе дә уңышлы булыр өчен һәм дә аның тирә-як тагысында уңышлы булыр өчен тырышып йөргән яшьләр һәм балалар бик күп. Аннан соң тагын бер нәрсәгә игътибар итеп китәргә кирәк. Менә буыннар үзелеше дип әйттегез. Буыннар үзелеше әлбәттә кайбер гаиләләрдә ул күренә торгандыр. Мин менә мәсәлән үземнең гаиләм буенча әйтер идем, ул бит безнең кебек менә олы яшьтәге кешеләрдән дә тора. Шулай бит без әгәр дә үзебезнең буыннан буынга килгән шундый гаиләдәге булган бөтен яхшылыкны бирәсебез килә икән, димәк без аны бирәбез. Аның өстендә әлбәттә яхшылык турында күбрәк сөйләсәк иде. Проблемаларны шулай ук әйтергә кирәк, анысында сүз дә юк. Менә бу әйтеп киткән проблемалар юк дип әйтмәс идем мин. Ләкин яхшылык һәм дә үзебезнең менә эчке хәзерге вакытта патриотик шундый янып йөргән кешеләр. Бер генә мисал китермәкче булам мин. Моннан менә 2 атна элек безнең җәмгыять палатасы Елабугада җыелып бүгенге көндәге безнең тарихи мирасыбызны саклау турында сүз барды. Мин анда яшьләрнең ничек иттереп бер нинди матди ярдәм дә сорамыйча үзләре ничек нигә шуның өчен янып киеп, шуны безнең үзебезнең тарихыбызны саклап калу өчен тырышканнарын күреп, мин мәсәлән бик шундый бу аерым бер мисал гына түгел микән? Җәмгыятьтә бүген бөтенсе дә шулай сез сөйләгәнчә яхшымы икән? Мин беләсезме? Мин бөтенесе дә менә шундый шып-шыма бик матур дип әйтә алмыйм. Ләкин яхшысы күбрәк. Ансы бар, Данияр, чыннан да, Сорасаң да кешесен шулай дип әйтәләр. Бездә барысы да алдагыл, Аллага шөкер. Алдагыл алай дип әйтмәдем. Мин алай дип әйтмәдем. Төркмәнстанда да шулай. Монда тулайым карарга кирәктер, аерым мисаллар ансы аңлашыла. Тулайым караганда хәл ничек икән? Чыннан да, Данияр, син килешәсеңме? Шул ук ватанпәрвәрлек, менә патриотизм дип әйтәләр инде. Ул көчлеме бүгенге яшьләрдә? Әллә ничектер ул инде еллар узу белән кими барамы? Чөнки без хәзер шул ук көнбатыш йогынтысын, Европа йогынтысын сизәбез кебек тоелмыймы сиңа? Беләсезме, менә әйтәсе килә. Менә сез әйттегез, алар тырышалар, көч куялар. Хәзер тырыша торган заман түгел. Беләсезме? Ул вакытлар үтеп китте. Ягъни милләтне теге тырышабыз, милләтне сакларга хәл тырышу вакыты түгел, хәл эшләү вакыты, беләсезме? Теге тырышырга все җитте, булды тырыштылар инде күпме ел. Нәрсә әйтәсем килә? Ватанпәрвәрлек. Беләсезме, ватанпәрвәрлек теге югарымы, ул түбәме? Ватанпәрвәрлек хәл юк. Яшьләрдә юк, алар ватанпәрвәрлекнең нәрсә икән белмиләр хәтта. Ни өчен? Чөнки балаларны
балалар бақшасы тәрбиелемей балаларны. Ол бір кішіге де сер түгел балаларны мәктәп тәрбиелемей. Балаларны нәрсе тәрбиелей, балаларны телевизор тәрбиелей. Балаларны тәрбиелей YouTube, пожалуйста. Мен гел әйтәм, ни өчен татар теле мәсәлән популяр түгел, татар теле кирәкми. Ни өчен? Чөнки татар телендә бер, аны беләсезме, руслар әйтмеши, годный контент. Контент юк татар телендә. Нинди контент, балалар тартырлык, андай контент юк. А балалар дурак түгел бит, алар башлар эшли, алар күрәләр. Менә урыслар нәрсә эшли, менә Америка нәрсә эшли, менә башкасы нәрсә эшли, а татарлар аны эшләми. Пожалуйста, ни өчен мин синең татар телеңне өйрәтергә телим? Менә мин үзем үз мисалымнан чыгып әйтәсем килә, минем өйдә 8 яшьлек кызым бар. Өйдә бер кеше русча сөйләшми, бер кеше. Ул сөйләшә. Ни өчен? Чөнки безнең караган мультиклары шул YouTube'дан бөтенесе урысча һәм көнбатышның тәсир итүе. Нишәп күрмисез сез аңа татар телендәге контентта, мультфильмнарда бүген, хәтта аерым телеканал да бар бит безнең. Ни өчен сез аңа, бәлки сездән дә торадыр ул аңа татарча өйрәтү? Телеканал бар. Ләкин андагы мультикларны аларны карарлык түгел, беләсезме? Мин сезгә әйтәм, ул чагыштыру, ул бит инде менә монда идеально аңлыйсызмы? Ул теге минем генә фикерем түгел, ул менә бөтен кануннар буенча ниндидер мультик кайсыр мультиктан өстенрәк мәсәлән, шо бит? Әлбәттә ул иң өстәгесен карый. Контентның да иң Илнар, син килешәсең бу фикер белән? Минем ике малай бар, ике балай бит. Әлбәттә Шаян ТВ-ны китеп китсә инде бит. Анда мультиклар әйбәт, чөнки теге шул чит ил мультикларын тәрҗемә итәр, ләкин ул теге где-то бер 8-9 яшькә хәтле. Аннан соң өстәнрәк төркемнәргә минемчә анда уже контент сыйгырак. Но менә 8-9 яшькә хәтле әйбәт балалар мультфильмны. Менә милләт мәсьәләсе. Минем мәсәләм кече малаем, анага әле 3 яшь, ул менә шул карап анда шутларга да өйрәнде, анда 1 2 3 4 5 дип анда безнең дөрес әйткәндә бераз теге күз аллау дөрес түгел. Мәктәп тәрбияләми, мәктәп гыйлем бирә. Гаилә тәрбияле шуннан да җәмгыять. Без һаман балалар бакчасы тәрбияләргә тиеш, анда университет, алар гыйлем генә бирә. Шуны аңларга кирәк. Без һаман теге патернализм белән яшибез, һаман безгә нәрсә дәүләт бирергә тиеш, эшләргә тиеш, акча бирергә тиеш, тәрбия бирергә тиеш, милләтпәрварлык бирергә тиеш. Милләтпәрварлык дигән әйбер ул бит шуннан да бик абстракт әйбер. Мәсәлән, Борынгы Грециядә ул Борынгы Греция төшенчәсе. Руслан, фикерен онытмай, нәрсә икәнен менә төшенчәгә аңлатманы без рекламадан соң белербез. Татарстан Яңастыр телеканалында таянуны тапшыруы реклама киткәнче милләтпәрвәрлек төшенчәсенә аңлатма бирә башлаган иде. Ул Борынгы Афинадан чыккан төшенчә, ул тираниягә каршы көрәшүче төркемнәр, кешеләр, монополислар, милләтпәрвәрлек, ягъни патриотлар дип аталган. Ягъни ниндер һөҗүмгә каршы, ниндер бозыклыкка каршы, безнең ниндер теге дәүләтне һәм властьны яратуга бөтенесе юнәлдерергә. Менә милләтпәрвәрлек имеш ул менә ниндер теге Русия каналын карау һәм башка глобаль дөнья бит. Без глобаль дөньяда яшибез. Авторкиядә яшәү хәзер мөмкин түгел. Шуңа күрә ниндер башка форматлар, башка принциплар безгә уйлап чыгарга кирәк. Татарга да шул исәптән, чөнки татар ул сибелгән халык. Без бөтен дөньяда яшибез. Урта Азиядә булсын, Кытайда булсын, Америкада булсынмы. Шуңа күрә аларның мәнфәгатьләрен дә карарга кирәк. Димәк, без универсаль милләт, яһүдләр кебек. Менә яһүдләр бит инде дөньяны яулап алганнар, хәтта идара итә, Израильдә гына түгел, Америкада да, башка илләрдә дә. Шуңа күрә дисперс дәүләт. Шуңа безгә дә бәлки үрнәк алып, нәрсәдер алардан алырга кирәк. Сәяси яктан булсынмы, ниндер интеллектуаль яктан. Шуңа күрә безнең потенциал бар, аны үстерергә кирәк. Һәм яшьләрнең менә бу каршылыгы дигәндә ул элек тә булган. Ничектер барыбер җәмгыять таркалу дигәндә монда, мәсәлән, шул ук ил җитәкчелеге аерым бер фикерли, яшьләр ничектер оппозицион һәм капма каршы ниндер позиция ала кебек тоелмыймы Илнар монда. Һәм шунда да әле сәбәпләр юк микән менә бу җәмгыятьнең ички яктан куркынычсызлыгын тәхмин итүдә? Монда куркынычлыгы юк. Бу нормаль ситуация, чөнки яшьләр дә аларда ниндидер перманент конфликт була, чөнки алар уже күп тормыш яшәгәннәр, ләкин алар тынычлык тормыш эзли, яшьләр инде алар әле аларның тәҗрибәләре юк, ләкин шул ук вакытта аларның теге эчке энергиялары күп, үзгәртергә, яхшылатырга тырышалар. Монда минемчә анарда проблема түгел, минемчә монда диссонанс, чөнки без әйтәбез бит инде, менә мәктәптә тәрбияләй алмый, балалар бакчасы, әлбәттә ансы белән килешәм, ләкин иң мөһиме монда диссонанс. Шул ук телевидениедә нәрсә сөйлиләр, менә без милләтпәрвәрлек булырга тиеш, безнең Россия иң алга киткән ил, ләкин урамга чыгабыз да без күрәбез, ул алга киткән ил түгел, анда начарлыклар хәтсез дип
әйтәгендә бит хәерчелек, перспектива юк, анасын бер кемнән дә дөреслекне табып булмай. Монсы шуңа күрә минемчә шул җәмгыятьнең эштән таркылуы менә шул проблема, диссонанс. Менә диссонанс булмаса, ул инде аңлыйм, турыдан-туры булай алмай, идеаль картинада бер илдә яшәмәй, ләкин ул менә теге ишетелгән пропаганда һәм шул ук безнең ичке тормыш ул бер үк примерно позициядә торга ди. Шансы беренче, икенчедән мин турыдан-туры менә без хәзер нәрсә эшли алырык татарлар өчен. Минемчә менә әле Руслан әйтеп киткән сүз буенча элегелектән әйтәсе килә, менә кызганча каршы безнең татар мәгълүмат чараларында да менә татарлар дөньяда яшәгән, сибелгән дип әйткәндә еш кына мәсәлән әйтәләр. Менә татарлар Америка Кушма Штатында яши, татарлар анда Франциядә, Италиядә яши. И аларны ничектер зур иттереп дәрәҗәдә күтәреп, анда шул ук Италиядә мәсәлән изән юучы татар кешесе булса да, аны зур дәрәҗәдә күрсәтәләр. Менә Италиядә татарлар яши дип. Ләкин минемчә күбрәк игътибар итәргә монда Россия ичендәге төп безнең территориядә яшәгән татарларга кирәк. Нигә? Чөнки менә шул Италия, Франциядагы яхшы тормыш өчен чыгып киткән кешеләрне без күбрәк күрсәтсәк, без яшьләргә нинди үрнәк күрсәтәбез? Менә чыгып китегез шителгә, сезнең турында күп сөйләрләр, сезне матур иттереп күрсәтерләр, сез анда акча да эшләрсез дип. То есть тискәре ниндер нәтиҗә күрсәтәбез, үрнәк күрсәтәбез. Шуңа күрә минемчә безгә күбрәк менә үзебезнең туган җирдә тырышкан татар милләте өчен тырышкан кешеләрне күбрәк күрсәтеп, аларны үскәрәк күтәрергә кирәк. Һәм икенчедән инде әйтеп торам, татар милләте ул җырчы, артист белән генә бетергә тиеш түгел. Кызганча каршы бездә шул ук милләтпәрвәрлек, татарлык дип әйткән вакытта безнең шигараларда җырчыны, биючене, шәкшәк пешерү өчен. Ләкин татар бит ул күп, ул татар, ул галим дә, ул татар сәясәтче дә, ул татар шул хәрби эшмәкәр дә булырга мөмкин. Менә безгә шуңа бу ничек дип әйтәм, бу тирәләрне әзер киңәйтергә кирәк. Данир әйткәнчә, шулай ук менә әлеге профессия кешеләрен генә өскә кую һәм гади кешеләр ни өчен популяр түгел бүген? Һәм гади кешеләрне шул дәрәҗәгә күтәрү мөмкин эшме ул гомумән, Данир, ничек уйлыйсың? Беләсезме, проблеманда түгел. Гади кешенең популяр булуы, мәсәлән, ул кирәкми дә. Беләсезме, нәрсәсе кызганыч, генийлар. Менә әгәр дә бер өмет булган бер кеше бар икән, мин аңламыйм, ни өчен шул кешене күтәреп алмыйлар. Yani bizning millatga qarasa, siz shunday kişiler turunda var ayı. Siz aytgancha bloggerlar, jırçılar anda iki söz beylep nindir rifalar yasauvchi reperlarni tugul. Ikkinchi türlü, sen alarni inkar ete almaysan. Nechik sen inkar etasan kishini, kimning masalan 50 ming podpishchik eng ozi bo'lsin, shu bit 100 ming podpishchik bo'lsin Instagramda, 500 ming podpishchik bo'lsin, million podpishchik bo'lsin, sen o kishini inkar ete olmaysan bir nechikda. Sen uni ko'rmay qola olmaysan. Lekin narsasi nachar bor genial kishilar, bilasizmi, rassomlar bo'lsin. Şuluk bütün işinde, şuluk mesela elektromontör olsun. Даже alanın genial, alan arasında şunu genial kişiler var. Lakin alan bir kişiye koyun, alan bir kişiye gerek mi, biliyorsun? Paşarnik olsun, tegisi olsun, başkası olsun, bütün profesiyada genial kişiler var. Bu bizim milletimizde. Lakin alan bir kişiye gerek değil. İnşallah yani bilmiyorum ne için şulay. Mesela ben özüm tegu şeyimi, min tegem. Niçe yol tegumma, bana Respublikanın Berlin'de andı yerden grant işleyi bir nasıl bulmadı. Hem yani ümitleyim, yani kütmeyim de. Ne için? Hem bu iş bilen gene şoğullayım, benim ofisiyel işim var, nasıl bana akşa getire. Şu bit. Niçin? Çünkü benim nasıl isim kileyken yani işleyim. Yani Allah'dan yerden kütüp yazsan, sen o yerden bir kaşında onu kilmeyecek de bir nasıl işlemeyecek. Maksat koysan da hatta mena şolun üstünde işlesen de bulmuyor demek bu. Şolay mı? Bu bilasizmi? Benim uylauımça bana көріп алатырған шундай органдар булырга тиеш. Мәсәлән, шул мәктәптә булсын. Күрәйтен класста кимдә өмет бар, кимдә өмет юк. Ну, алай дип әйтергә ярамый, димме, шул бит. Ким 2-гә укый, ким 5-гә кулсыз күренә. Кемнең 5-лесе теге сәләтле бармактан суырып чыгарылган, шул бит. Ә кемнең 5-лесе уларның чыннан да шуның 5-лесе. Кем карарга тиешсең анда? Масоннармы? Ниндер айрым орган булырга тиешме? Менә сез күрдегезме? Сәләт җәмгыятьне айыру дөрес түгел. Лагет сәләт. Ләкин сәләткә бит сәләтле балалар эләкми, мин сезгә сирашам. Қарасаңыз, аның білсенің әтесі бұлай, екіншісінің апасы бұлай, білсен досы бізді әсәләтлі балалар, мен өзімді, мен сәләтке ләгәсі келген. Неше ел оқыдым, мен сәләтке барасы келген, білмейм нәрсеге, мен анда барасы келейді. Неше, çünkü мен өзімді сәләтлі кіші едіп тұян. Заявка бересіз де келесін, проблема түгел. Бірісін еткенде яшьләргә келгенде келешек образы жоқ, келешек сүреті жоқ. Менә Гарифуллин айтып кетті бит, шыннан да перспектива көрмей. Менә мен бүгін Мәскәудән қайттым. Поезда барғанда екі қыз. İkisi de Қазанда укый, ну, шетелге китәргә ниятләре бар. Чөнки перспектива юк монда. Һәм күп яшьләрнең фикеридер бу, әйе. Социологияны алсаң, 70% яшьләр китәргә җыена. 70% 12 яшьтән алып
18-ге кадәр. Нәрсәгә бәйле бу Исахан? Ничек уйлыйсыз сез? Мин бу фикер белән бөтенләйгә килешмәс идем. Алай бөтен кеше китәргә җыенмый. Илле 4% Левада центр буенча Сез кемнәр белән аралаша торгансыздыр? Менә Бу сораштыру нәтиҗә. Юк, Левада центр буенча 54% яшьләр китәргә җыена. Ул бит әле нинең мин бәлки аның барып карап кайтасы килә торгандыр. Юк, китәргә, яшәргә. Менә минем дә барып киләсе килә Италияны карар өчен. Минем дә яшәсе килми Италиядә. Менә минем дә, минем Ярый, әхлакый ягын турында сөйләшәгән, менә яшьләрнең бүген әхлак ниндер буенча проблемалары бармы һәм шулай элеккеге чорлар белән чагыштырганда вакытлар белән әхлакый яктан да ниндидер кимчелекләр һәм менә шушы җәмгыятьне тартуга китерә торган проблемалар күпме? Менә без мөмкинлекләр заманасында яшибез, әмма мин шулай дип әйтер идем. Мин бит инде менә үткән гасырда туып, униде сугыштан соң туган кеше име. Бүгенге көндә бу мөмкинлекләр заманасы. Шуңарга күрә менә бу мөмкинлекләрне файдаланырга безнең яшь буынга ярдәм итү безнең барыбыздан да тора. Ул гаиләдән дә тора, мәктәптән дә тора. Һәм менә сез бит әйтәсез кемдә менә шулай эшләргә кирәк, булай эшләргә кирәк. Кем эшләргә тиеш соң аны? Кем эшләргә тиеш? Яхшы сорау, Булай кем эшләргә кирәк, тиеш? шулай итәргә кирәк. Ни булай итәргә, шулай итәргә кирәк дигәнен, димәк, менә сез әйттегез, менә безнең художникларны, анда рәссамнарны күрмиләр. Нишләп күрмиләр? Әгәр дә безнең нидә, димәк, без үзебезнең музейларыбызда бик сирәк булабыз. Мәсәлән, мин алай дип әйтмәс идем, нидә рәссамнарны да күрәбез. Сезнең кебек менә миңа бик ошады, мәсәлән, сез шөгыльләнгән эш менә эшмәкәриме. Безнең бит ярмаркалар оештырыла. Нишләп нигә сезне анда кертмиләр дип әйтә алмас идем мин, чөнки нишләп сез анда катнаша алмыйсыз безнең ярмаркаларда, үзегезнең шул ук эшләнгән эшегез Димәк, мөмкинлекләрне эзләргә кирәк. Мөмкинлекләр бар, мөмкинлекләрдән тулы файдалана белергә кирәк. И аның өчен иң беренче әлбәттә мин барыбер әйтер идем, күп кеше инде менә яшьләр булай тегеләй аларны бүгенге көндә гаепләп критикага салырга кирәкми. Аларга әгәр дә яшь кеше шулай бик дөрес әйттегез. Безнең мәсәлән без инде гомер яшәгән тәҗрибәбез бар, яшьләрнең энергиясе бар. Менә шуңарга күрә тәҗрибәле кеше ул энергияны дөрес юлга буйлап җибәрер өчен дөрес итеп яшьләр белән аралаша белергә тиеш. Власть яшьләрдән куркамы? Менә бу энергиядан куркамы? Энергия ташый торган. Нишләп курыксын? Курыкмыймы? Нишләп курыксын? Без Аларның бүгенге көндә яшьләребез менә безнең, мин мәсәлән сөенеп яшим, мәсәлән мин 20-30 яшемдә белгән белем бүгенге көндә 15 яшьлек бала белә. Власть яшьләрне ишетәме? Аларның тавышын. Аларның фикерен Әлбәттә. Дамирга сүзлек әле җавабы бар, әйе. Мин әйтим, ярминкадан тунда теге катнашасын килсә, мин хәзерге вакытта мин нинди ярминкада телим шунда катнаша алам. Мин сезгә тунда әйтәм, мин сезгә әйттем мәктәптә укыган чорда. Кайча мин бер кешегә кирәкме иде, мин тунда бер кеше белмиде. Мин шул вакыт турында әйттем. Икенчесе, кем китә, иленнән кем китә, кем бу илендә үзенә урын таба алмый, шул китә бу илдә. Нәрсәсе бәхет эзләп китә, беләсезме? Мин барам да, мәсәлән, Италия, Америка, мен анда яхшы яшәячәкмен ди. Әгәр дә син сәләтең юк икән, кулыңнан эш килми икән, син Америкага бер кешегә кирәкме, син үз милләтеңдә син бөтенләй бер кешегә дә кирәкме. Это закон, бу кагыйдә. Әгәр дә син анда босиком барасың, ну барасың, табак саҗасың, идән җуасың, субханалла, ничә айына ничә эшләй, син монда да шул эшне эшлисең. Әгәр андагы темпта көтүне бу йокламый эшләсәң, син анда да аны эшлисең. Һәм мин нәрсә әйтәм, власть куркамы яшьләрдән, курыкмыймы, тегесе монсы, вот мәсәл я Шойгу әйткән сүзен мин бүген белдем. Ни өчен? Чөнки минем теге телевизор карарга элементар минем вакыт юк. Нәрсә әйтәсем килә? Һәрбер кеше үз эше белән шөгыльләнсә, мәсәлән киттең, эшлисең. Үз илеңдә дә нәрсәгәдер ирешеп була. Үз илеңдә, әгәр дә синең өмет бар икән синдә, әгәр дә син среднестатистический, аны нәрсә диләр, урта кул икән, син монда да кирәкмисең, син тегендә дә, син бер кая да кирәкмисең. Әгәр дә синдә бар икән бренди жилка, гениальный, әгәр дә син гений икән, үсеп чыгасың, иртәме соң. Элеккеләрнең әйткән бер әйтеме бар, күрше тавыгы күркә булып күренә ди. Менә шулай читтәге ул бик матур булып күренә. Ләкин элекке заманда чит илләргә яшьләр шухатлы меңләп, миллионлап китмәгән. Анда мәгълүмат әзрәк булган, әйе. Булдымы андый хәл булмады. Анда димәк башка төрләр булган да нәтиҗә ясап әйтсәк, безнең вакыт әле күп түгел. Илнар, җәмгыятьнең менә бу ички таркалуын билгеләүдә нәрсә таяныктасы булып тора? Хәзерге заманда Иң мөһиме монда ничек дип әйтәйем инде, урында тормаска.
урында тормаска, тормышны яхшылатырга. Менә кызганычка вакыт каршы безгә хәзерге көндә әйтәләр. Ну, бөтен җирдә дә менә проблема бар, менә әйтеп киттеләр бит инде. Бөтен илдә дә проблема бар, бер җирдә дә син бәхетле булмаска мөмкинсең. Әлбәттә шулайдыр, ләкин моның белән без үзебезне тынычландырырга тиеш түгелбез. Безнең илдә нык күп проблема. Я һәм шуңа күрә минем властьларга нәрсә әйтәсем килер иде. Сез җәмгыятькә ышанырга тиешсез, әзрәк иреклек бирергә. Яшьләргә нәрсә әйтәсем килер иде. Сез чит-илгә качарга җыенмагыз. Чит-илгә качып китеп, ул, конечно, тормыш рәхәтрәктер, ләкин ул иң җиңел юл. Менә безнең сыман тырышыгыз бу илдә ничектер тырнашып булса да калырга, чөнки шул ук ата-бабаларыбыз гасырлар буе нинди авыр тормыш булса да шукындырсалар да көчләп бит. Алар бу җирдә яшәргә тырышканнар, шуңа күрә татар милләте сакланган. Инде бүтән халыкларны карасак, качып киткән халыкларны, алар хәзерге көндә хәлләре шактый начаррак. Менә шулай Кырым татарларын, ноғайларны чагыштырсак, менә аларны тоже төрки халык, ләкин аларның ата-бабалары үз юлларын сайлаган, безнең ата-бабалар үз юлын сайлаган. Милләтне сакларга кирәк. Кыскача гына Әлсәр ханым, сезнең шәтоя нуктасы ни булды? Мин әйтер идем, әлбәттә проблемалар бар, проблемалар юк дип бүген әйтеп булмый, ләкин бүгенге көндә җәмгыять таркалу дигән фикер, ул мин аның белән килешмим. Проблемаларның өстендә, менә бик дөрес әйттегез, бергәләшеп эшләргә, буыннар бердәмлеге булырга тиеш. Һәм һәр кайсыбызда безнең әлбәттә сәламәт җәмгыятьтә яшисе килә. Үз язмышыбызга һәм киләчәгебезгә үзебез битараф булмасак иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.